О, Рамиль Закиров. Сен мұншадан ғана шықтың әлі малай? Yok, men bugün Патша рөлінде. Патша рөлінде? Сен қос театрға ішке кірдің? Yok, bir театрға да ішке кірмеймін. Бәлки өзімнің келешекте өзімнің театрымды ашып жіберемін деп ойлап тұрамын. Шулай ма? Мен әлігіне ұзын құлақтан іштім, сенің творческий кризис екен малай. Дұрыс ма бұл? Болып алды, қазір енді Аллаға шүкір қозғалдық. Андай уақытта сен нешесің, кімдір қиынисың ма анда урамға? Yok, андай уақытта әзірәктігі ял етірге барып қайтырға керек, спорт білен әзірәк шүгірленерге керек, стрессні шығарыр үшін. Міне, шуңнан соң енді кризис бітәйінде. Сен шулай шәдің, қой ял етірге бардың, Рамиль Закиров? Мен Испанияда болдым. Испанияда? Испанияда болдым көптен түгіл. Нәрсесі білен өзіне жәліп етті Испания. Олар бек қызу халық. Испания нәрсесі білен жәліп етті, өзінің исімі білен уже жәліп етті. Испанияға, менің бірде болған жоқ Испанияда. Міне барып қайттым, Аллаға шүкір көрдім Испанияны да. Бик шады, Барселонда болдым, Жирона шәһәрендә болдым, диңгездә рәхәтләнеп су кірдім. Кім білен бардың? Дусларым белән бардык, рәхәтләнеп, үшәүләшеп, бергәләшеп. Үш малай, үш кызмы, ничек? Үш малай барды инде, кызларны шунда эзләдек. Қара, сен айрылдың, хәзер ничек, сен ялгызмы, йөрәгең ялгызмы? Йөрәгең тибәме хәзер синең? Кая йөрәгең урнашкан? Монда минем йөрәгем. Шып-шып тибәме, ялгызмы ул? Ничек дип әйтәм, бу сорау инде бик еш килгән сән шул сорауны бирәсез. Айрылдым инде мин күптәннән. Күптән айрылдың инде, янсы билгеле. Синең кызың бармы? Өйләнергә уйлыйсыңмы? Бармы, юк микән? Өйләнергә әлбәттә инде вакыт әкрен-әкрен генә җитә дип уйлыйм инде мин. Йөргән кызымны, менә шул сорауны мин гадәттә төшереп алдырам, әйтмим, сер булсын әле, үзегез менә теге русча әйтмешли гадайте. Хәзер сен куркасыңдыр инде малай өйләнергә. Шулай бер тапкыр пиштең бит инде син. Бик каты пиштең. Нәрсәгә кирәк өйләнергә әйт әле. Бала чага була. Алар җылыйлар. Алар үкрәләр. Алар үскәч кем була? Беркем дә белми. Әнә урамда бомж утырамы? Ул бәби булганмы? Юк, бәби булганмы ул? Булган. Төрмәдә утырган рецидивист бәби булганмы? Кемнер бәби булган бит инде шулай бит. Мин әйтмим инде менә, Алла сакласын. Но бит барбер алар да бәби. Шуңа күрә ул баланың кем булуын белмисең бит. Балага нинди тәрбия бирәсең үзең? Мин синең тәрбия бирергә вакытың бар инде. Сингл җыр, Испания. Гомумән әйткәндә миңа калса һәрбер кешенең дә гаиләсе булырга тиештер дип уйлыйм мин. Бу минем фикер. Инде балаларыңа дөрестле тәрбия биреп, хатыныңны әйбәтләп, яхшылап сайлап, үзеңә тиң, үзеңә охшаган, туры килгән ярны сайлап, өйләнешсәң, теге мәхәббәттә туган балалар булса, менә туры килгән ярны сайлый алмадың бит. Хәзер тагын сайлый алмасаң, тәҗрибә. Каян туплыйсың сен аны? Менә мин ничек дип әйтим, кешеләр белән аралашам, кызлар белән аралашам. Әтиәниләрем киңәшләр бирә, аларны да тыңларга кирәк әлбәттә. Менә шулай итеп әкрен-әкрен генә тәҗрибә җыеп, аннан соң бер вакытны өйләнәсең дә куясың инде.